Хөрмәтле татарстанлылар һәм Россия Федерациясенең һәм Евразия һәм бөтен дөньяда яшәүче татар кешеләренә Яңа ел бәйрәме белән котлау сәламнәрен Казаннан җибәрәсем килә. Мин тарихчы-археолог, көнчыгыш белгече Альберт Борһанов, Бөтендөнья татар конгрессының карамагында эшләүче төбәкчеләрнең оешмасының җитәкчесе. Безнең соңгы елларда Татарстанда һәм Россия Федерациясенең төбәкләрендә шактый гына зур төбәк тарихын өйрәнү һәм төбәкчеләрнең оешмалары төзи башланды. Караганда 2019 ел бик җиңел булмаса да, эшләр күп булды, ләкин нәтиҗәләребез дә зур. Беренчедән әйтеп китәргә кирәк, Татарстанның төбәкләрендә, мәсәлән, Лениногорск районының Сарабикул авылында, Шуннан соң Зирекле, Яңа Чишмә районында Татарстанның Актанышның үзенең дә райцентры безнең Чистай районының Йолдыз авылында һәм башка төбәкләрдә бик матур гына төбәкчеләрнең Россия күләмендә фәнни гамәли конференцияләр үтте. Бик матур зур проблемаларны күтәреп чыгардык һәм аларны чишәргә юллар таптык. Икенчедән әйтеп китәргә, Россия төбәкләрендә без соңгы вакытта шактый гына зур эшләр алып барабыз һәм андагы яшәүче төбәкчеләр бик актив эшләрне алып баралар. Мәсәлән, соңгы вакытта без актив соңгы Себер төбәкләренә чыктык. Томск, Томск шәһәрендә быел безнең дүртенче бөтен Россия күләмендәге татар Төбәкчеләрнең форумы үтте. Анда 200 гә якын Россиянең, Казахстанның, Үзбәкстанның һәм Татарстаннан килгән делегатлар катнашты. Шактый зур гына проблемаларны күтәреп чыгардык. Мәсәлән, Томск шәһәрендә бик матур итеп шәһәрнең татар бистәсе сакланган. Аны хәзер сакларга, өйрәнергә һәм практик юнәлештә, гамәли юнәлештә тормышка туристик объект һәм яшьләрне тәрбиягә алып барырга зур проблемалар куйдык һәм аны чишәргә тырышырбыз дип уйлыйбыз. Эшләр китте уже. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, Курган өлкәсендә, Сафакүл районында беренче тапкыр Урал төбәгенең рәвешендә без матур итеп кенә фәнни-гамәли конфери башлап җибәрдек. Көньяк Урал һәм Урал арты төбәгендәге татарлар, аларның тарихы һәм бүгенге көнкүреше дигән конференция булды. Бик матур гына Сафакүл районында андагы җирле администрация, татар оешмалары һәм Казаннан килгән, Киров өлкәсеннән, Свердлов өлкәсеннән һәм башка өлкәләрдән килгән Мариэл галимнәр һәм төбәкчеләр катнашты. Ул конференциянең юнәлеше булыр дип уйлыйбыз, чөнки без әле, Алла бирсә, Екатеринбургта, Свердлов өлкәсендә, Чиләбе өлкәсендә, Пермь өлкәләрендә дә шундый конференцияләрне үткәрергә фикерләр бар. Омск өлкәсендә, Тара шәһәрендә, Төмәндә безнең төбәкчеләр бик матур итеп төрле-төрле конференцияләр үткәрделәр. Һәм Идел, Урал регионнарында да шактый зур эшләр алып бара. Мәсәлән, Ульяновскида ел саен төбәкчеләрнең конференцияләре, җыелышлары булып тора. Менә 2020 елда январь аенда алар алтынчы конференцияләрен үткәрергә ниятлиләр. Шундый эшләр бик шактый гына зур бара Россия төбәкләрендә. Мин әйтеп китәсем килә, төбәкчеләр арасында бик актив эшләүче берничә кешене искә алып китсәк дөрес булыр дип уйлыйм. Мәсәлән, Бөгелмә шәһәрендә, Карабаш бистәсендә Фазыл Вәлиәхметов, Сарабикул мәктәбенең директоры Гатина, ул Татарстанда гына андый күп, Актанышта андый Әлмәт өлкә, Әлмәттә, Азнакайда Марсель Гарипов һәм башкаларны искә алып китсәк дөрес була. Себер төбәгендә караганда, Курган өлкәсендә Земфира Закурдаева, Наил Марятов һәм аның оешмалары, Гөлшат Сатышева, Зәйтүнә Тычинских, Мәскәүдә эшләүче безнең Ульяновскида һәм башка төбәкчеләрне искә алганда без дөрес булыр дип уйлыйбыз. Безнең төбәкчеләр төрле юнәлештә эшлиләр. Беренчедән, оешмалар төзиләр, үзләренең төрле оештыру семинарлары алып барыла, методика буенча өйрәнәләр. Икенче юнәлеш, алар соңгы вакытта бик актив итеп китаплар чыгаралар. Менә әйтеп китәргә кирәк, әле безнең ул проблемалар бар. Мәсәлән, Свердлов өлкәсендә безнең 40 татар авылы булса да, ике генә китап язылган, ул проблеманы да күтәрергә кирәк. Ләкин Татарстанда, мәсәлән, Чирмешән районында 42 авыл булса да, 80-нән артык китап чыкты. Шул ук эшләрне алып бара Азнакайда. Мәсәлән, былтыр без Бөтендөнья татар конгрессында Азнакай районында чыккан китапларның презентациясен үткәрдек. Шул ук эшләрне алып бара Ульяновскида һәм башка төбәкләрдә. Менә Ульяновскида әле генә күптән түгел генә Чердаклы төбәгендәге татарлар тарихы буенча китаплар чыкты. Шуннан соң без әйтеп китәргә кирәк, регионнарда, Татарстанда, төбәкләрдә һәм Россия төбәкләрендә бик матур итеп кенә конференцияләр үтеп тора гөрләп. 2020 нче елда шактый гына зур форумнар үткәрергә уйлыйбыз. Шуларның арасында әйткәндә, апрель аеның башында без конгресс белән сөйләшеп, матур итеп кенә Татарстан төбәкчеләренең форумын үткәрергә уйлыйбыз. Без 150, 160 кеше җыелса, бик яхшы булыр дип уйлыйбыз. Сентябрь аенда Омск өлкәсендә, Омск шәһәрендә, Тара шәһәрендә Без анда төбәкчеләрне җыеп, зур итеп инде бишенче тапкыр бөтен Россия күләмендәге төбәкчеләрнең форумын үткәрергә фикер бар, эш башланып җибәрде. Без Тара шәһәрендә, Омскида булдык һәм андагы татар оешмалары һәм төбәкчеләр безгә ярдәм итәчәк. Шуннан соң Безнең әле алда Азнакайда 23-24 апрельдә зур конференция булачак. Ул Ык буендагы елгаларны, елга буендагы авылларның тарихына багышланган. Бу бишенче тапкыр. Бу шундый конференцияне без 2014 ел, 2017 ел, 2018 ел Азнакайда үткәрдек. 2019 елда Актанышта төбәкара Сабантуйда Ык елгасындагы Сабантуйның программасына кертеп, ике көнлек матур итеп Актанышта җитәкче Фаттахов Энгель Наваповичның ярдәмендә матур итеп кенә конференция узды. 300 дән артык галимнәр һәм төбәкчеләр катнашты. Менә шундый программаны караганда, безнең әле эшләр Пермь өлкәсендә булачак, Ульяновскиның январьда төбәкчеләрнең алтынчы конференциясе була. Киров өлкәсендә матур итеп кенә 23 октябрьдә зонал менә төбәкара төбәкчеләрнең конференциясе һәм форум үткәрәчәк. Анда киләчәк Марий Эл төбәкчеләре, Киров өлкәсе, Удмуртия, Пермь, Свердлов өлкәсе һәм Татарстанның төньяк районнарыннан килүче төбәкчеләрне җыярга уйлыйбыз. Бик матур итеп ул Нухрат аланы дигән шәһәрдә үткәрәчәк, Кукмарадан ерак түгел. Алар бик инде Татарстан белән элемтәдә кату эшләр алып баралар. Шундый программаларны караганда, безнең әле алда Актанышта конференция булачак. Башка төбәкләрдә менә хәзер безгә тәкъдимнәр килә Свердловскийдан, Себердән бик шалтыраталар, сорыйлар, безгә кирәк дип. Шуның өчен без аларның тәкъдимнәренә ярдәм итәргә тырышырбыз. Әстерхан өлкәсендә андый планнар бар әле без зур нәрсәләрне үткәрергә. Менә бу чаралар безнең болай гына килеп чыкмасы. Беренчедән, безнең төбәктә яшәүче татарлар һәм татар оешмаларының җитәкчеләре һәм актив активистлары бик катнашып яхшы эшлиләр. Икенчедән, Бөтендөнья татар конгрессының ярдәме. Беренчедән, Васил Гаязович Һәм Ринат Зиннуровичның һәм аның урынбасарлары, безнең бөтен коллектив безгә бу эшләрне алып барырга ярдәм итәләр төрле яктан. Аларның ярдәме булмаса, бу зур эшләрне алып, алып барып булмас ие. Шуның өчен менә без үзебез дә инде тырышабыз, ләкин әйтеп китәргә кирәк, шул менә читтә яшәүче татарлар һәм безнең Бөтендөнья татар конгрессы Казанның ярдәмендә безнең президент Рөстәм Нургалиевич аңлый, соңгы вакытта безгә ярдәм итә. Төбәкчеләрнең оешмаларын оештырырга без инде 2015 нче елдан, 2015 нче еллардан бирле эшләрне алып бардык, ләкин безнең оешма 2018 нче елда юридик рәсми рәвештә теркәтелде. Безнең Туган җир дигән журналыбыз чыгып бара. Менә быел дүрт номер чыкты. 2018 нче елда дүрт номер чыкты. Ел саен дүрт номер чыгып тора. Хөрмәтле милләттәшләр, Төбәкчеләр, безнең алда зур планнар, без бергә эшләп барабыз, безгә бердәмлек кирәк. Шуның өчен безгә ярдәм итүче кешеләрне без һәрвакыт хуплап, ярдәм итеп торырбыз. Кемнәр аны аңлап бетми, алар безнең, безнең юлдашлар түгел, шуның өчен бергә эшлибез. Алла бирсә, исән-сау булсак, 220 нче ел безнең зур вакыйгалар көтә. Беренчедән, без Татарстанның 100 еллык Ел юбилеен үткәрәбез. Әле генә 2019 елның 19 декабрьдә Рөстәм Нургалиевич Миннеханов старт биреп җибәрде бу юбилейның эшләренә. Без хәзер инде конгресста шактый зур эшләр алып барачакбыз. 2020 елда безнең бөтен Россия күләмендәге халык язуы, перепись булачак. Без инде һәрвакыт, Рөстәм Нургалиевич әйткәнчә, үзебез дә шулай дип уйлыйбыз, һәр татарны санап чыгарга тиешбез, читкә җибәрмәскә. Безгә башка милләтләрнең саны кирәкми, без үзебезнең татарны саклап калырга тиешбез һәм аны алга алып барырга. Безнең инде алда бик зур юнәлешләр. Беренчедән, татар авылларын саклау, балаларны күбрәк милләтнең демография проблемаларын, һәр семьяда татарның өч бала булса, безнең милләтнең перспективасы алга китәргә була. Шуның өчен һәр татарны, төбәкчеләрне беренчедән 2020 нче ел Яңа ел белән котласым килә. Тәбриклим һәрберегезне, читтә яшәүче татарларны һәм Татарстанда яшәүче безнең милләттәшләрне. Сезгә һәрберегезгә зур сәламәтлек, исән-саулык, озын гомер, гаилә һәм шәхси бәхет, уңышлар эшегездә. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Казанга килеп торыгыз, безне чакырып торыгыз, без килеп торырбыз. Бик зур рәхмәт. 2020 ел безгә бик зур нәтиҗәләр, уңышлар китерергә тиеш. Исән булыгыз, Яңа ел белән!